Чираттагы кытлау хатын без Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Эдуард Алышев каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны газиз әти-әнисе Мигран абый һәм Мөршидә апа, яраткан тормыш иптәше Әлфия, балалары Эмиль, Арина, Алина, Эвелина һәм Эдгар, кайнанасы һәм Николай кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 5 октябрь көне безнең тормышта Худайдан бирелгән бүләгебез, бердән-бер улыбыз Эдуардыбызның туган көне. Син дөньяга килгән мәлне үк Алладан балама хайырлы аң һәм саулык сорап бәхет теләдем. Шөкер Худайга, кулларым күтәреп укыган дугаларым кабул булды. Улыбыз бик тәүфыйклы, тырыш ир-ат булып үсте. Олыгайгач, яраткан тормыш иптәше, сөекле киленебез Әлфияне очратып, матур гаилә корды. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар 5 балаларын безнең сөенеч итеп үстереп киләләр. Эдуардыбыз бик эшчән. Зур гаиләсен мал белән тәэмин итеп, ул армый-талмый хезмәт итә. Без әти-әнисенә карата да ул бик игътибарлы. Гомердә кеше рәнҗетми торган күңеле аның бик күпләрне сокландыра. Шуңа да инде туганнар аны ярата, ә күп санлы дуслары хөрмәт итә. Кадерле кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, газиз улыбыз һәм киявебез, рөхсәт ит чын күңелдән сине матур гомер бәйрәмең белән котлап, олы шатлык, бәхетләр теләргә. Алдыңа куйган бар максатларыңа да ирешергә бер Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм итсен. Без гел сине үз дугабыздан чыгармыйча, бары олы шатлыклар теләп яшәрбез. Күктән иңгән хисләр канатларын тоттырдылар минем кулыма. Бүген Ходай яңа сулыш биргән минем газиз балам улыма. Ак дөньяга килгән якты хисләр юлдаш булсын гомер юлына. Әй син язмыш, шиксез сынауларны бирә күрмә минем улыма. Игелеге белән торсын балам, җил тимәсен бәхет кылына. Бик күп киртәләрне җиңәр өчен сабырлыклар бирсен улыма. Язмышымның бәхет иртәсендә шул йомгакны алдым кулыма. Жан җылысын тоеп яшәсен дип, ак бәхетләр телим улыма. Хөрмәтле Эдуард, якыннарыгыз бары сезнең өчен бүләккә матур җырда сайлаганнар. Кабул итеп алыгыз. Она любила розы, но розы на морозе не прижили. Душа ее летела, к нему она хотела, он не смог простить. Ой-ой-ой, сердце думай головой, ой-ой, так красиво и умна эта девочка, да, эта девочка больше не твоя. Когда погаснут звезды, мир станет несерьезным, как бережи. Разбиты все надежды, глаза ее, как прежде, нельзя забыть. Ой-ой-ой, сердце думай головой, ой-ой, так красиво и умна эта девочка, да, эта девочка больше не твоя. Не о том она мечтала, не поздно и не рано все изменить. Но не было бы раны, сумел бы он однажды ее простить. Ой-ой-ой, сердце думай головой, ой-ой, так красиво и умна эта девочка, да, эта девочка больше не твоя.